Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә. Kızlarının tuğan yağı, azanlarga kaytmaz idim, dostlarının tuğan yağı. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Без Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, популяр җырчы, композитор, күп кырлы талант иясе Ринат Ибрагимов та кунакта икәнен исегезгә төшерәбез. Яңа Мәскәүнең 1 май, Первомайский бистәсендә ямьле табигать кочагында урнашкан әлеге йортта яшәүчеләр белән аралашабыз. Алдагы тапшырдагы вәгъдәмне үтәп, мин тамашачыларга Мунчада Бәби тавы белән бәйле героебыз тарафыннан сөйләнелгән кызыклы хикәятне ахырына тикле тыңларга тәкъдим итәм. Гади генә мунча түгел бит әле ул минем ишеткәнемчә. Анда бу Мунчада без монда баланы таптык. Мин үзем Инче балабыз. Кызым Мәриямне мин үзем каршы алдым аны. Күндекне дә кистем үзем. Янда бик каты әзерләндек. Болай гына түгел. Безнең әни дә, минем әни дә өйдә туган. Шуның өчен без инде әбиләрбез, бабайларыбыз кебек. Ул да сөйләде, интернетта да укыдыгыз. Аңарчы кайда булса, видеода карагансыз ахыр әле. Ну, бу ничек процессны без өйрәндек инде. Кайчан кайда бар информация, bütün информацияны кайда карадык. Ничек дөрес итеп. И мен әйтәм, слушай. Безнең бит бабалар bütün Мунчада балаларын тапканнар. Давай без дә менә Мунча бар безнең. Монда әзерлибез. Менә алдык балалар дигән теге бассейн надувной алдык. 2000 трау. Анда су җылыттык, Мунчаны яктык. Теге морской соль дигән. Туз салдык, и пачка салдык. Диңгез су салдык. Вот, и аннар ул әйтә, уже минем схваткалар все. Бу процесс зак барды минде. 2 сәгать. Минем бик тиз бара. Он тиз. Даже Аңладым, Ринат, мин. Нәрсәгә синең Мунчада дигән җырың бар икән хәзер? Син Мунчага шундый җылы мөнәсәбәт. Мунча бар җырында. Си мөнәсәбәт бар икән. Кемдер китә базарларга, кемдер кибеткә чаба. Әни ниртә торып барам дуслар Мунчага. Ташлар уттай кызам, тапарлар бөркелеп тора. Хәлем биткәч шәйләр ишем шимермим дуслар сыра. Эх, Мунчада, Мунчада. Кайык биник Мунчала, түзәмесе булса да, барлык кайгыларны тып, кайта биге Мунчада. Минем күзәтү һәм эчке кичерешләремә таянып фикер йөртсәк, ниндидер оптимистик рух, иҗади мөхит, кадилек тулы заваклылык хөкем сөрә бу йортта. Биредә яшәүчеләрнең йөзләрендә якты нур бар кебек тоела. Популяр талант иясенең бүгенге яшәеше һәм гаиләсе белән танышуны дәвам итәбез. Кечкенә Мәрьям өчен туган йорты биредә, туган шәһәре Мәскәү булса, Ринат Ибрагимовның үзенә исә балачак яшьлекнең җылы хатирәләрен саклаучы урын ул Казаныбыз. Татарстан гомумән Ринат Ибрагимовның күңел түрендә аерым бер урын алып тора. Идел ярларына нурлар сибе, матур булып атабыз атаң, тамсыгы яқты туган илем, бәхет биргән җирем Татарстан.
Ренат, еш буласызмы Казанда? Aya bir iki günge kilem. No, tuzlar, toğanlar, no, görünüyor, может быть. Kadında pandemiya bulgaç konsertler yok indi. Вот, şimdi tuzlara kilem indi, toğanlara. Нинди истәлекле урыннарыгыз бармы Казанда? Onda, istelik jırlar, orada da Площадь Свободы indi, Оперный театр. Maydana, opera teatr. Да, onlar Kayranda biblioteka orun. NKC onda benim yurt turgan, onda bir Alpinsk uram bulgan onda. Bizning yurt bulgan. Bizga ko'rsatib olamiz degan Qozonga do'stimiz bilan uchrashganda ham birga qaragansiz o'zingiz yashagan yurtni. Сыйыры бузавы, бәрәне сарыгы, әтәше тавыгы булган бу йортны анда узган бала чагын сагынып искә ала Ринат. Шулай бер вакыт шук кечкенә малай гына идем әле. Матур сары чыбыш артыннан йөгереп, тавык тизәге җыелган чокырга төшеп егылганымны сизми дә кылганмын. Чын мәгънәсендә букка баттым мин ул чагында дип сөйләде ул безгә. Букка баткан кеше бай була ул. Менә үскәч күрербез әле дип, әй көлделәр инде миннән идәгеләр дип шаян сүзен тотты безнең герой. Әмнә ул яшәгән йорттан якында гына урнашкан башка бинадагы чокырга яшүсмер Ринат үз теләге белән бик еш төшә торган булган. Аптырамагыз дуслар. Бу юлысы сүзебез чокырның максузы хакында. Казан опера театрында аның туган тиешле апасы музыкант һәм концертмейстер булып эшләү сәбәпле музыка белән кызыксынган Ринатны еш кына театрга репетицияларга һәм концерт спектакльләргә алып кире торган булган. Һәм шунда оркестр чокырында, оркестровый ямада җыр ки тыңлап Ринат Ибрагимов кечкенәдән бөек сәнгать әсәрләрен өйрәнгән. Һәм аларны соңрак үзе укыган мәктәп укытучыларын аптырашта калдырып, җырлап та бирә торган булган икән. Яшь вакыттан, булачактан мин оперный спектакльне бик яраттым. Классику. Безнең героебызга популяр артист булганчы төрлесен татырга туры килә. Опера театрында сәхнә декорацияларын монтажлау, аларны төзү-сүтү белән дә шөгыльләнә ул. Акча җитмәгән чакларда вагоннар бушатырга да туры килә үзенә. Кыю тәвәккәл егет буларак, яшьлегендә Казан урамнарында хөкем сөргән кырыс кагыйдәләрне дә, криминал хәлләрне дә якыннан күреп, белеп үсә Ринат. Ә менә истәлек хатирәләренең иң якты матурлары әлбәттә һәммәбезнеке кебек мәхәббәт чаткылары уянган чаклар, гашык булулар белән бәйле. Аларның һәммәсе диярлек Ринат Ибрагимовның күңелендәге истәлекләр китабына башкалабыз Казан аркылы юл ала. Нәкъ менә биредә яшәгән еллар хатирәсе. Әле 6нчы сыйныфта укыганда табигаты буенча нечкә күңелле, сөйкемле, кечкенәдән яраттыра һәм үзе дә ихластан ярата белүче Ринат та үзе кебек үк шибәр кызга мәхәббәтен аңлату урын итеп Казанның Фукс бакчасын сайлаган. Үзем гашык булган гүзәл кызчыкны шушы матур бакчага чакырдым мин. Бу минем беренче тапкыр егетләрчә свиданиягә чакыруым иде дип искә төшерде ул әңгәмә барышында. Очрашу урыны сайлау белән инде яшьли завыгы булуын исбатлап диярсең. Консерваторияда да. Максим Горький исемендәге ял паркы. Я парк, анда йөрдем инде бераз үскәч, анда бер 14-15 яшь булгач, анда танцплощадка, анда йөрдек. Карадык иншанда зур җегетләр бийләр анда, аннан чыгып сугышалар, аннан тагын керәләр кызлар өчен. Әнә шулай чын джентльмен. Кызларны матур итеп биюгә чакыручы кавалер. Кыз хатынны хөрмәтләүче итәгатьле, кыскасы шәп егет булырга Казанның Максим Горький исемендәге паркында киртә аркылы карап ирәндем дип көлдерде ул безне. Яшебез җитмәү сәбәпле монда оештырылган бию танцларга, танцполга кертмиләр иде әле безне. Әй соклана идек яшьтиләр белән киртә аркылы егет кызны биюгә чакырганын күреп дип искә төшерде ул тормышының матур яшүсмер чакларын. Танцуют пары, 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 мотив знакомый, даже старый, и сладкий голос, бас гитары тревожит память мою, ну и пусть, ну и пусть, и пусть, и пусть. Вот так же когда-то сюда бегали ребята, ребята, глаза блестели, как агаты, агаты, и на щеках играла кровь.
как модно, танцуют пары под аккорды, и можно говорить свободно, про жизнь и про любовь. Siz gümmen joylu oңайлы кишиме? Әллә усаллык манынларда буламы? Ну, мен бик яратмам. Усал кешеләрне яратам, үзем усал булырга тырышам булмаска. Менә балаларыгызга һәммәсенә мәгънәле исемнәр биргәнсез. Ул сездән киләме, хатыннардан киләме ничек булды? Минем хатыным тор динле. Без бергә Мәккәдә булдык. Аның белән Аллага ышанып намазларын укый, бергә укыйбыз. Исемнәрне биябез, аны белән бергә сөйләшеп, тарих буенча. Беренче бала безнең Асылбикә, ул туды минем әни туган көндә, бер көндә. Анарга минем әнине исемне бирдек Асылбикә. Икенче кыз Мәккәдән кайткач, ул безнең туды. Анарга Айша бирдек. Айша ул пәйгамбәрнең хатын булган исеме Айша. Анар улым тугач, анарга Атила бирдем. Ул мин тарих белән буенча шигырьләнәм, укыйм китапларны. Атила булган безнең беренче патша. Алдагы гаиләдә сезнең султан бармы ашы? Султан, анарга султан бирде минем Атилен абый булган. Абый түгел, энесе булган, султан исеме. Аны карап, аны султан исеме бирдем. Айя. Айя Турцияда бар, Айя София. Ул араб телендә святая дигән ул Айя. Анар Надежда и Вера. Но алар минем хатын рус булган, беренче хатын. Анар исемнәр рус булган. Алар дагы яхшы мәгънәле. Дуслар күпме? Дуслар бер караганда дуслар күп. То есть миңа Чын дуслар күпме? Чын дуслар күп түгел шул. Казанда бер-ике дус бар. Ну, Мәскәүдә берәү-ике кеше. Всё. Мәскәүдә аралашкан кешеләр арасында күбесе татарлармы, әллә инде милләтенә карамысызмы? Мин хәзер бик карамыйм. Нинди милләт кеше, главное, основное мерило духовность. Вот уровень духовности определяет уровень моих друзей. Иттек безне кызлар чәйгә китә. Пиала идет по кругу, аксакалы смотрят в мир. Рады гостю, рады другу, здесь застолье, но не пир. На востоке, что за небо без луны? На востоке, что за жизнь без чайханы? На востоке, что за небо без луны? На востоке, что за жизнь без чайханы? Светлана һәм аның кечкенә ярдәмчеләре әзерләгән тәм-томнан авыз итеп, өстәл артыннан кузгалуга Ринат безне өйдәге аның күңеленә бик тә якын булган тагы бер урынга, йортның икенче катында урнашкан, берсеннән-берсе матур төсләр хакимлек иткән тылсым почмагына, рәссам үзәгенә чакырды. Танылган җырчы һәм композитор яшьтән һәм гомере буе рәсем ясау белән дә мавыга икән. Заманында хәтта архитектор, инженер булу хакындагы уйлар да йөргән аның башкарында. Әмма язмыш белгәнебезчә, Ринатны иҗатның башкасына, җырлы, моңлысына тарта. Ринат, менә сез ясаган картиналар кемнәрдә бар? Ну, алар белгән танышлы дусларның кайсыларда бардыр, сакландыдыр әле. Бер рәсем минем Казан музейында бар, сатып алган алар миннән. 81 елда Кульситода минем йорт булган, дача булган. Анда минем персональный выставка шәһәрдә беткәч, мин анда бөтен рәсемнәр анда апардым. Төннә белән янган йорт белән бит янып беткән безнең. Сезнең күргәзмәдә барлар ничә? Күргәзмәдә анда бер 80 80-ләрдер анда рәсемнәр булган. Бөтен янып беткән. Аны күбрәк нәрсә ясарга яраттыгыз? Картиналар. В основном мин пейзаж, натюрморт. Безнең кешеләрне
малларны ясарга ярамый. Мин аны иштән килгән киләчәк, мин аларны да бер качан да рәсемгә төшермәдем. Ниләр генә төшерми ул рәсемгә? Ак кагаз булсын, яки рәссамнар өчен махсус киндер җайланмамы, ул тотынса эшкә, Салават күперенең һәр төсе дә эшкә җигелә. Менә бу рәсемдә нәрсә сезнең дә күрә. Ну, фантазия, бу җырчы тора микрофон белән. Ну, условно мин бул, как бы. Именно ул җырлаганда ул бөтен Алладан килгән энергетика чыгара и җибәрә тамашачыларга. Якыннан аралашу, ачыктан-ачык сөйләшү барышында Ринат әти-әнисен, әби-бабаларын Татар авылында узган бала чагында бары тик җылы хисләр белән искә алды. Әнисенең әнисен, Татарстанның Кукмара районында гомер иткән, яраткан әбисен, мәсәлән, Ринат Ибрагимов туган телен, татарча өйрәнергә мөмкинлек тудырган өчен хөрмәтли. Героебыз сөйләгәннәрдән аңлашылганча, җәйләрен һәр каникулны диярлек, ул вакытларда башка күп кенә балалар кебек, Ринат та Кукмара якларында урнашкан татар авылында. Әбисе янында уздыра торган була. Анда чып-чын татар мөхите. Бар кеше, олысы кешесе, бары тик татар телендә аралаша иде дип сөйләде ул безгә. Минем әбием үзе нибары 3 рус сүзе белә иде. Товарищ, айда һәм пошел дигәннәрен дип, гадәттәгечә шаяра-шаяра искә алды яраткан әбисен Ринат Ибрагимов. Кем белә бит? Бәлки әнә шул кайчандыр балачакта әбисе өйрәткән кыска дугалар бүгенге Ринат Ибрагимовның дини юлга ныклап басуына этәргеч булып торалардыр. Сез дин белән төпләп кайчан шөгыльләнә башладыгыз? Каранда да язылган бит. Ир кеше ул 40 яшькә генә әле бала ул. 40тан инде вакыт киткәч, мин ула башладым. Безнең тормыш буенча, дин буенча ил яшьләп инде мәчеткә җигә башладым. Минем әби бераз, әни бераз өйрәтте мине намаз сүрәләрне, кыска гына. Аннары инде 4 тапкыр булдым мин Мәккәдә. Хатыным Светлана белән анда бергә бардык. Анда баргач инде безнең туды 4 бала. Безнең героебыз бүген үзен бәхетле хис итә. Бәхетне аны үлчәүләргә салып булмый бит. Әти булу, янәшәдәге елмаюлы канагать йөзләр, гаиләдәге ир белән хатын арасындагы бер-береңә карата ышаныч, ягымлы караш һәм җылы мөнәсәбәт моның шик тудырмаслык көчле һәм саллы дәлилләре дияр идем мин. Ринат Ибрагимов яшәгән йортны калдырып, үзебезнең Казанга юл алганчы без Кремльле Мәскәүне дә күреп китәргә ният кылдык. Кунаклар китәсен белгән инде туганлашып беткән гаилә әгъзалары, талантлы Ибрагимовлар фамилиясен йөртүчеләр безне җибәрергә һич кенә дә теләмичә яныбызга ашыктылар. Күрегезче нәрсә уйлап тапканнар. Кунакта булган йортның Первомайская поселогында урнашкан искә алып, аларга карап, минем күз алдыма да балачакның бер матур күренеше булып сакланган 1 май демонстрацияләре килеп басты. Ул чакларда бар да нәкъ бүгенгедә иде. Балаларның кулларында матур шарлар, флаглар, туңдырма мороженое, янәшәдә бәхетле әти-әни, әби-бабай, һәммә безнең йөзләрендә бер нигә дә алыштырмаслык чын күңелдән агылып, гөрләп килгән шатлык хисләре. Первомай, праздник счастья, праздник труда, праздник любви. Пока-пока барыгызга да. Якынлы, кунакчыл, зур талант иясенең канаты астында яшәп тә гадилекне онытмаган кешеләр. Матур гаилә белән хушлашуга Кремль һәм Кызыл Майданлы Олуг Мәскәү үзе сәламләде безне. Белгәнебезчә, бай тарихлы шәһәр ул. Биредә инде озак еллар дөнья күрүче, бүгенге героебызның да истәлек хатирәләрен саклаучы урыннар бихисап. Шундыйларның махсус сайлап түгел. Без сәяхәт иткәндә юл өстендә очраган кайберләре белән Ринат Ибрагимов безне дә таныштырды. Бу якта нәхәр монда иде, агачлар торалар, яңа бинәләр торалар иде. Парк Заря дип атала. Концертный зал Заря дип хәзер атала. Элек монда кунакхана Россия, иң зур кунакхана булган ул. Менә моннан башлаган бинәс, шулай бара иде, тегендә хәтле. Ул 13 этажлы, uzun итеп ясалган йорт булган, бик янда уртада
концертный зал России дип булган иде. Менә мин анда беренче чыгыш ясадым Мәскәүдә 74 елда. Әле ул мин консерваторияны бетердем, театрда солист дип эшләй башладым. Мине монда чакырганнар, анда правительский концерт булган. Мине анда чакырганнар җырларга. Аннар мин инде ел сайын монда килдем, концертларны куйдым. И уже ничек әйтәләр, икенче йорт булган бу кунакханәдә. Тагын безгә күрсәтергә бер ике объектыгыз бар диде. Бар, күрсәтәм. Ие, киттек. Кайчандыр үзе чыгыш ясаган Россия концертлар залын күңеленә якын бер сәнгать учагы буларак рәсемгә дә төшергән Ринат. Хәзер аның коллекциясендә әнә шундый тарихи картина да бар. Хөкүмәт йорты Дом правительства янынан узганда героебыз дәһшәтле 1991 елны бүген инде кызык итеп искә төшерә. Менә бу күпердән мин дә анда машина белән иртүк 8дә иртүк бардым. Теге якка Мосфильмга бардым, җырларны яздырга. Менә күпергә килгәч, шалт итеп теге ишетәм тавышындай. Аталар, пушка, думаю, кайда монда не сугыш башландымы? Карыйм, анда танк тора. И менә бу Дом правительства ата. Бу 91 елда августта булган. Августта, анда ишетәм, автомат очередьләр ишетә башланды. Мин шоферга да, "Майда тизрәк моннан кузгалдык, китәбез." Монда шундый нәрсәләр, монда революционный башлана. Мин барам, мин җырлар язарга барам. Ул бит теге бер дөрес түгелдер бит шулай. Аннары там, "Юк, все-таки мин артист, җырчы, минем эш ул дөрес эш. Мин он белән җыгарга тиеш." Соңрак без Мәскәүнең йөрәгендә урнашкан Ринат Ибрагимовның тавыш яздыру җыр һәм сәнгать үзәгендә дә булдык. Ринат, менә әниләр турында шундый матур җыр башкарасың син. Күп еллар башкарып киләсең. Репертуарыңда әтиләр турында бармы җырлар? Әти турында җырым юк шул. Сугыш җырлар бар. Но конкретный теге әти турында җырым юк минем. Ярар, син бит инде 8 бала әтисе, шуңа күрә әтиләр турында бер җыр кирәк. Ярый, минем алда минем теләчәк бар. Әле әти булырга тагын да авыр түгелме? Алла бирсен. Ул бик бәхетле ул. Балалар күбрәк булса, тагын мин тагын да бәхетле булам кеше. Уфа Казан юлларының баганалары чыршы. Менә Мәскәү Казан юлларының нинди баганалары? Элек дә чыршыдан булган баганалар, хәзер бетонный баганалар. Но мин һәр күбесе җирем самолет белән. Әлбәттә самолет белән очсам да поезд турында минем бер җыр бар репертуарда. Последняя электричка рус телендә. Бу шлягер бит инде. Шлягер, алар бу шлягер инде 60 ел. Но аны яшьләр дә беләләр. Как всегда мы до ночи стояли с тобой, как всегда было этого мало, как всегда позвала тебя мама домой. Я метнулся к вокзалу, опять от меня сбежала последняя электричка. И я по шпалам, опять по шпалам иду домой по привычке. Пара-па-пара-па-па-пара-парам, е-е, пара-па-пара-пара-пара-парам. Ринат исеменең мәгънәсе ул возрождающийся из пепла. Ягъни янып кигәннән соң, хәтта көлгә әйләнә калсаң да яңадан аякка басу. Егылмый, югалмый калу, көчле булу дигәнне аңлата икән. Шуңа да булса кирәк, бүгенге героебыз иҗат кешесе гел янып торырга, яхшы мәгънәдә билгеле. Көчен дә, илһамын да югалтмаска тиеш дип саный. Һәр кешенең диярлек юлларында чыгып торган текә борылышларда егылмый калырга, оптимистик рухны, илһам көчен югалтмыйча үз кыйблаңны, бәхетеңне табып, динебезне хөрмәтләп, тату һәм матур яшәргә язсын һәммәбезгә дигән теләген җиткерде ул Татарстандаларга, безне караучы бар дөнья тамашачысына. Без дә татарның хөрмәтле кешесе булган талантлы милләттәшебезгә, аның зур һәм матур гаиләсенә саулык, сәламәтлек, бәхетле бүгенге көн һәм якты киләчәк теләп калабыз. Ә моңа өстәп, Ринат Ибрагимовның үзенә тамашачыларны сөендерердәй яңадан яңа иҗади уңышлар әлбәттә. Шушы урында мин дә тамашачым белән хушлашып торам. Янәдән һичшиксез кызыклы очрашуларга кадәр. Когда пробьет мой звездный час,
ты улыбнись последний раз, разлей мой пепел по земле. Люби, помни обо мне, но знай, что путь в кромешной мгле уходит в небо.